Дүшембе, шершембе жымға кештерінде Нурлат телевидениесі Нурлатларға һәм тирәяк районнарда яшәүче телевизор караучыларга мәгълүмати аналитик музыкаль тапшыруларны күрсәтә. Без бүген 4267 тапкыр эфирга чыгабыз. Элекке елларда біз бетін аналогта вещаниді, біздің 100 ваттлы передатчигіміздің сигналар бегирака кетермейді. Соңғы елларда бетін заман талабы бойынша біз кірдік кабельный челтерлерге, біздің спектр ада. Эфирімізді береміз, анарсын Литайда бетінде бар біздің, кабельный телевидение телекомда бар бетінде. И социаль челтерлерде қазір біздің көпкене біздің материалларын қарап бара, кімдер қарай алмайша қала екен, ол біздің сайтқа кірәлі, анарсын біз бетін Twitter, Facebook, Instagram, Контакт, Одноклассникта біздің материаларымыз барсы да бар, толы көлемде басыла барсы да. Зәңгәр экраннардан нинди рубрика күрергә теләр идегез? Кайсы темаларны күбрәк яктырту сорала? Шул сорау белән безнең хәбәрчеләребез авыл җирлекләрендә һәм шәһәрдә яшәүчеләргә мөрәҗәгать итте. Без инде менә бу Нурлат телевидениесенең беренче чыккан вакытларыннан бирле бик яратып карап барабыз. Аны көтеп алабыз инде. Ул көнне эшләрне алдан бетереп, Нурлат телевидениесе инде ул бөтен темаларны да бик оста яктырта, халыкка аңлашырлык итеп җиткезә. Но инде без хәзер авыл темасын менә рубрикаларны теләр идек күрергә, яшьләр темасына багышланган рубрикалар бит инде хәзер бик актуаль. Яшьләр мәсьәләсе буенча. Безнең Бөек Ватан сугышы геройларынан, пожалуйста, аннан частырак булсын Нурлат телевидениесендә. Аннан бала-чагалар белән бергә кушылдырып, аларны бергә алып барырга кирәк. Әзрәк Нурлат телевидениесеннән менә шушы бала-чагаларны күбрәк кушырга, частырак кушырга кирәк. Аларның теге садикларын күрсәтергә кирәк, бала-чагаларны көн барып, монда бик матур гына выступать итәләр алар. Авыл хуҗалыгын яктырсыннар димәсен. Телевидениедән күбесенчә. Җомга көнне үзебезнең ислам диненең тапшыруын күрәсе килә. Күңелем белән якын миңа ислам дөньясы, мөселманнар дөньясы, ничек яшиләр алар, нинди проблемалары бар, нинди мәсьәләләре бар. Балалар турында передачалар күбрәк булса, яхшы булыр дип уйлыйм. Икәндә безнең бик больной вопростар инде ул егылар, угы подготовкалар, менә шул мәсьәләләрне күтәреп, безнең телевидение тоже шуларны күрсәтсәләр дип мин үземчә уйлыйм инде. Сораштырулардан күргәнчә тәкъдим ителгән темалар төрле. Шулардан чыгып яңа тапшыруларыбызны да әзерләргә ниятлибез. Дөрес, аларның кайберләрен тамашачылар инде карый, мәсәлән, дин, мәгарифкә кагылышларын. Проектлар эшләүгә күп игътибар бирәбез. Менә проектларына ТВ Преображение бик уңышлы проект булды инде республикада, ул таналды. Аннарсы аның артыннан татарчада бил, русчада яхшы бил. Аның артыннан менә теледорога башлап ибәрдек инде, менә якын тирәдә перспективада була бирсә Алла теләсә. Мин эшче, мин гырурланам дигән эшче профессияләрне популярлаштыруга юнәлдерелгән проектыбыз алда тора. Яңа проектның берсе телеюлны телевизор караучыларыбыз бүгенге эфирда ук күрә алачак.